5 июньдә Зәйдә махсус хәрби операция зонасында хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак булган кече сержант Михаил Музыченко белән хушлаштылар. Соңгы юлга озату мәрәсиме шәһәрнең Свято-Троицк ширкәвендә җеназа уку белән башланды. Хушлашу чарасы энергетик мәдәният йортында дәвам итте. Район башлыгы урынбасары Петр Уразайкин, Татарстан хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин, республика рәисе исеменнән мәрхүмнең гаиләсенең, якыннарының кайгысын уртаклаштылар. Это огромная боль утраты. Михаил с честью и достоинством исполнил свой воинский долг до последней секунды жизни. Он защищал наше Отечество. Кече сержант Михаил Музыченко узган елның сентябрь айында мобилизация буенча махсус хәрби операциягә алына. Әлеге кадрларда Зәйдән гуманитар ярдәм узату чарасы. Анда хәрби әзерлек урыныннан бер көнлек ялга кайткан Михаил Музыченко да чакырылы иде. Зур ышаныч белән җиңү безнең якта булачак дигән сүзләре онытылмый. Почти 2 месяца я нахожусь там. Большая часть ребят уже уехали, с ними тоже созваниваемся, общаемся, у них тоже все отлично. Победа все равно будет за нами. Мы в это верим. Махсус хәрби операциягә киткәнче Михаил автомобиль юллары идарәсенең Зәй филиалында хезмәт куйган. Мәрхүмне озатырга якыннары бергә эшләгән хезмәттәшләре килгән. Без Миша белән бергә эшләдек. Куатта бик яхшы малай. Добрый был, отзывчивый. Жалко малайны инде, шундый ниләр булгач. Мәрхүм белән хушлашу мәрәсиме чәчәкләр салу белән тәмамланды. Михаил Музыченко һәлак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Югары дәүләт бүләген әнисенә тапшырдылар. Кече сержант Михаил Музыченконы яңа шәһәр зиратына җирләделәр. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре.